Сәлам яратқан телевизор қараушы дусларыбыз. Сіз TNTV каналын қарайсыз. Эфирда яшьлек тавышы тапшыруы, аның алып барушысы мин Гүзәл Салаватова. Әйдәгез, вакытны сузмыйк һәм тизрәк башлап җибәрик. Кызганыч, әмма һәр атна сайын без бер җырчы белән хушлашырга мәҗбүрбез. Бүген исә ул Радик Шәрәфиев. Аны яңа композицияләре белән янәдән түземсезлек белән көтеп калабыз. Ярат мине ярат, күзләремә карат. Син минеке, мин синеке, ярат мине ярат. Ярат мине ярат, күзләремә карат. Син минеке, мин синеке, ярат мине ярат. Ышпышмаклар ашарга һәркем яратадыр. Ә менә мәхәббәт ышпышмагы белән очрашкан вакытта нишләргә? Бу сорауга Илшат Хәмәдиев җавап бирер. Игътибар экраннарга. Зульфия, Алмаз. Uzun sözün kıskası. Böyle. Zülfiye nerede o? Koya koya. Marcel, haydi Halit ya bizmi? Marcel, benim tanışlarım var, haydi Halit ya. Yok, barıp kaytam. Öpkeletu жеңіл, кешіруі ауыр, қайшағында мүмкін түгел. Айырылар жеңіл, қауышулар ауыр, қайшағында мүмкін түгел. Қиялны жеміргеш, жанарны кеміргеш, сен миңа, мен сиңа, бір кім түгел. Yollarda ayrılgaş, kanatlar kayrılgaş. Sen mine, men sina, bir kim tügel. Хыянат ул жеңіл, тоғрылық ауыр, қайшағында мүмкін түгел. Алдаулары жеңіл, жандыру ауыр, қайшағында мүмкін түгел. Қиялны жеміргеш, жанарны кеміргеш, сен миңа, мен сиңа, бір кім түгел. Yollarda ayrılgaş, kanatlar kayrılgaş. Sen mine, men sina, bir kim tügel. Aralar üzülgen, ümitler kesilgen, yaşların tügilgen, hislerin üzülgen. Hıyalını şimirgeş, janlarını kemirgeş. Sen mine, men sina, bir kim tügel. Yollarda ayrılgaş, kanatlar kayrılgaş. Sen mine, men sina, bir kim tügel. Yollarda ayrılgaş, kanatlar kayrılgaş. Sen mine, men sina, bir kim tügel.
Зәңгәр күк йөзе, ям-яшел табигать. Жәй. Киләсе клип әлеге ел фасылын сагынучылар өчен. Римма Сафиуллинаның иҗат җимешен бергәләп карыйк, дуслар. Çıktın yollarıma, tatlı uylar bulup uraldım, bәхет тауларына алып менгәч, бураннарга кереп югалдым, сине көтеп чыгам озын юлга. Тик бураннар гына кире бара, кавыштырса кавыштырыр безне, бәхет тауыгын чакырып тора. Сине көтеп чыгам озын юлга, тик бураннар bir adашып килеп чыккана, өстә ялкын янган йөрәгемә, сүнмәс өчен сөютыма, сине көтеп чыгам озын юлга, тик бураннар гына чыгам
Киләсе җырчы әле яшь булуына карамастан, күпләрне үзенең җырларына гашыйк итте. Каршы алыгыз, музыкаль уфукта күз явын алырлык Элина Нишева. Тормышының барлык нечкәлекләрен ачып бирүче клиплар күп түгел, килешәсездер. Әмма шундыйларның берсе Илнур Юламановныкы. Әйдәгез, бер мизгелгә генә булса да яраткан авылларыбызга кайтып килик әле, дуслар. Шынлап яратмаш, яратам деп миңа сайрадың. Ялгыштырма, язмыштырма, әллә башкаларны сайладың. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Укта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә мине оныталмасын. Не бирешер дип уйладылар, ятлар керде безнең арага. Кызлардан кайда башлаганның, күрсәтем мин хәзер алырга. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Укта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә мине оныталмасын. Ялан мимда ачу йөрүтмим, гүл
Güçlü bulup kalım hazır min Şerim bilen oynar hissim Dağlar jimirge əzir min Unutmada, sıvıtmada İki yürek arasın Canlardağı sağışlarını Bəxit nurlu kaplasın Ofta dime, yokta dime Yazmıştan uzalmasın Dilesen dilemesen de Min unutulmasın Dilesen dilemesen de Min unutulmasın Min unutulmasın Келесі басқышта өзінің мұңлы жыры білән Илдар Идиятуллин. Сөзні сиңа бирәбез, біз исә клипны карыйбыз. Һәм әлбәттә, бәя бирергә онытмыйбыз. İki yürek birge titse Бәхет үшін жыл жетер Тылсым булган бу хисләрне Саклау кирәк ничектә Ләкин яралама гына Яндырма йөрәгемне Белерсең әле аңларсың Минем дә кирәгемне Ләкин яралама гына Яндырма йөрәгемне Белерсең әле аңларсың Минем дә кирәгемне Әгәр ярату булмаса Мәхәббәт ерак китә Бер-береннән айырылу Күңелләрне ут итә Ләкин яралама гына Яндырма йөрәгемне Белерсең әле аңларсың Минем дә кирәгемне Ләкин яралама гына Яндырма йөрәгемне Белерсең әле аңларсың Минем дә кирәгемне Балачак, яшьлек, картлык, гомернең узганын кайчак сизми дә калабыз шикелле. Тик шуңа да карамастан, гомерләрне заяга уздырмый дуслар. Эльвир Габдуллин да нәкъ шуның турында җырлый. Тыңлыйбыз һәм клипны карыйбыз. Ошып, базарга бер көз җитши бит. Әллә ял тап кайтабыз эш беткәчтән алды. Нинди юл йорты инде ул? Ул да эшеп якыный. Яра, җаларса балыкка киттем.
чакларда Unutабыз хисләрне Икебез ике почмакта уздырабыз кичләрне Шундый матур айлы кичләр Бергә юлдыз санарлык Юкталмасын гомерләр Сөюләрдә янарлык Шундый матур айлы кичләр Бергә юлдыз санарлык Юкталмасын гомерләр Сөюләрдә янарлык Читкә карап чәй эчәбез Арада куе томан Татлы балда ачы кебек Кайнар чәй салкын сыман Шундый матур айлы кичләр Бергә юлдыз санарлык Юкталмасын гомерләр Сөюләрдә янарлык Шундый матур айлы кичләр Бергә юлдыз санарлык Юкталмасын гомерләр Сөюләрдә янарлык Сөю кадерен белеп яши Узмасын ялгыз кичләр Булсын бары араларда Сөюле кайнар хисләр Шундый матур айлы кичләр Бергә юлдыз санарлык Юкталмасын гомерләр Сөюләрдә янарлык Шундый матур айлы кичләр Бергә юлдыз санарлык Юкталмасын гомерләр Сөюләрдә янарлык Юкталмасын гомерләр Сөюләрдә янарлык Хәзер тәкъдим итәсе җырчы тамашачыларны зауклы кыяфәте һәм матур тавышы белән үзенә җәлеп итте. Сүзнең кем турында барганын барыгыз да аңлагандыр инде. Каршы алыгыз, Валерий Назаров. Телефонда синең җитди тавыш Эш бетмей ул күрешүләр сирәк Эшләремне ташладым да очтым Яннарыңа мине көткән йөрәк Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге Ник көткән менә өчен Тормыш баскычлары Барган сайын кирәк икән
әти йөрәге биек теккән менәр өчен тормыш баскычлары барган саен кирәк икән яшәүләргә терәк икән әти йөрәгенең акыл ачкычлары Яхшы кеше булсын иде дие тәрбияләп үстергән улын омтыламын тырышамын әти булыр өчен синең горурлыгың йөрәк әти йөрәге биек теккән менәр өчен тормыш баскычлары барган саен кирәк икән яшәүләргә терәк икән әти йөрәгенең акыл ачкычлары әти йөрәге биек теккән менәр өчен тормыш баскычлары барган саен кирәк икән яшәүләргә терәк икән әти йөрәгенең акыл ачкычлары Җәмәгать, инде хит парадның ахырына да якынлашканбыз. Әйдәгез, җырчыларны бергәләп барлап чыгыйк. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Сине көтеп чыгам озын юлга тик бураннарга Савытмада ике йөрәк арасын җаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын Ләкин яралама гына яндырма йөрәгемне белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне Кичләр бергә юлдыз санарлык юлкалмас гомерләр сөюләрдә янарлык йөрәк әти йөрәге биек теккән менәр өчен тормыш баскычлары барган саен кирәк икән яшәүләргә терәк икән әти йөрәгенең акыл ачкычлары Эстрадада яңа исемнәр көннән-көн арта бара.
Шулар арасында талантлы, максатчан, мөлаем яшьләр булуы тагын да шатландыра. Шундыйларның берсе Эдуарда Магдиева. Игътибар экраннарга. Яз була бердең, син минен астыла, сулышта тиредең. Жылы сусаган, йөрәгем тилерде, эшләттең икәнсин, йоклаган гөлне. Астыла сулыша, Naz bilen dürülgen Şeşkege eğlendim Min hadi birden Eytirsin yazlardan Sırlenip bağıldı Canımdan hislerim Ombulu bağıldı Nasıla sulaşa Nasıla Тапшыруыбызның җиңүчесен чын күңелдән тәбриклибез. Хит-парад дәвамында мин Гүзәл Салаватова белән булганыгыз өчен зур рәхмәт. Киләсе атнада да күрешүләр насыйп булсын. Сау булыгыз.